Бүгүнкү күндө Үмүт мечетинин ишик алдында түзүлүш иштери койнуй. Балалар уюн майданчыгында мамланып келе, алга коюлган планнарын турмушка ашыруу үчүн ишчилер огач ишкертүү, токташ умартуу менен мешгул. Башта бит инде мечеттин бир бинасы гана бар биздин. Андан соң инде ушул махалла менен кеңешлешип, мечетте албетте ул мечеттин бинасы жакшы, лекин андан тыш бизге азгына дарыштар алып барга керек. Авыз ашу мәҗлесләре бара, төрле-төрле чаралар бара, шуның белән карар кабул ителгән инде менә мәчет каршысында әзгенә шундый ризык тукланды бу урыннарын барлыкка килдерергә дип. Аннан соң тырыш барган саен менә мәйитләрне ничек итеп урнаштырырга инде зур этажлы йортларда яшәгән кешеләргә мәшәкатьле икәнлеге күз алдына башлады. Алдыбызда инде зур менә планыбыз бар, план дигәндә без уйлап чыгарган әйбер түгел, ләкин менә тормышка килеп чыкты. Манарабыз безнең әзгенә кыягая башлады бит. Шуның белән яңа манара монда төзергә дигән безнең карар кабул ителде. Алла бирсә, менә хәзер бу август ишендә Алла бирсә ул башланып китер дигән ниятебез бар. Әнвәр хәзрәт сүзләренчә, мәчет тирәсендә башкарылган эшләрнең барысы да халык һәм оешмалар ярдәме белән тормышка ашырыла. Шулай итеп, мәчет ишек алды да оҗмах бакчасын хәтерләтә. Бу көндә әзгенә мәчетнең ишек алдын тәртипкә китерү дигән шундый әзгенә ландшафтны дизайн ясап, безнең бит инде монда үзебезнең мәчетебездә дә балаларга шул җәй вакытында курслар оештырабыз. Кичерәк балалар киләләр. Аларга күңелле булсын өчен яныбызда балалар бакчасы бар, монда безнең мәктәп бар. Менә аннан үзеп җиргән балаларга да кирип барып чыгарга бер матурлык, мәчет үзе бер тиге бара бер тишек булып тормасын, бер мохты матур якты җир булып торсын дип шундый алдыбызга планнар куеп, әлхәмдүлилла бүген көндә әкрен-әкрен эшләр башкарылып килә. Чәчәкләрне карап, тәрбияләп торуны мәчеткә йөрүче апалар, кызлар башкара, чөнки тәрбияле бакчагына соклану хисләре тудыра ала. Апалар килә, тыңлыйлар, организациядан молодцы, тыңлыйлар, эшлиләр. Барсы да алар белән бергә эшләп моторлыйбыз. Сул сөйләбез, яңгыр явып тора. Мәчеткә килгән балаларга күңелле, әйе, Аллага шөкер, менә монда рәхәтләнеп уйныйлар алар, яталар лагерьта. Бүгенге көндә башкарылган изге эшләрнең тагын берсе бар. Мәчет ишек алдыннан теләгән һәр кешегә ишә торган чиста, саф суны кирип алу мөмкинлеге тудырылган. Мәчетебезнең территориясендә кыя ясадык дигән скважина 50 метрдан артык тирәнлектә безнең скважина булды. Яхшы гына менә фильтрлап алып куеп, хәзерге көндә инде теләгән кеше безнең мәчетебезгә килеп, шулай ук монда су җыеп алып китүчеләр дә бар. Үзе безнең мәчеткә дә без суны кулланабыз, бүгенге көндә күреп торабыз, шәһәрдә бик күп кеше суны сатып алып эчә. Бөтен кешенең дә сатып алырга мөмкинчелеге булмаска мөмкин. Менә җәй көне кай вакытны теге су белән проблемалар килеп чыкканда теләгән кеше менә мәчеткә килеп, бушлай моннан су җыеп китә ала дигән Алла бирсә. Мәчет янында корбанлык малларын чалу урынын да төзеп бетерүгә ирешкәннәр. Ул кулланылышка тапшырылган эш җайга салынган. Мәчет яны территориясендәге һәр эш алдан уйлап, әкрен генә тормышка ашырыла. Индира Сайфуллина, Булат Минхаҗев, Баулы телевидение.